Капка төпләрендә утырасы. Эй, күршеләр, сезгә дәшәм мин. Моңсу гына тора утыргычлар, авыл димәк дөрес яшәми. Гармун да бар юкса, теләк тә бар, гармунчылар гына күренми. Бер яктылык үрләп ята әле, өмет исән, өмет сүрелми. Сериаллар бикләп куйды безне, шуның белән ата таңымыз, ятим урам тәрәзләрне чиртә. Эй, кешеләр, бармы җаныгыз? Кая китте клубларга йөрү? Күз йомганчы залны тутыру, кинодагы хинд героен жәлләп, хискә түзми елап утыру. Кичке уендагы танышулар, мәңгелеккә истә калганнар. Гади генә авыл сәхнәсендә җырлый иде бөек илһамнар. Бер гаилә сыман яшәгәндә, имин торыр авыл калалар. Көн үзәге, сыңар кеше күрмим, кая халык, кая балалар? Башыбыздан сыйпап өлкәннәрнең тәмле шакмак шикәр бирүе. Тынычлыгы тәмле тешләр теләп, теләмичә өйгә керүе. Бер уйласаң, эш шикәрдәмени? Шул хәтергә төшә үрмәләп, ак яулыклы изге әбиләрдән савап алу иде зур бүләк. Кое суын бик еш сагынам мин. Андыйлар түгел мин генә. Бүген кичтән ишек бикләмичә, утырыйк бер капка төбендә.